Октаныш районында еш юл хәрәкәте инспекторлары җәяүлеләрне юл аша дөрес чыгарга өйрәтте. Бу җәяүлеләрне кисәтү чарасы кысаларында оештырылган беренче рейд. Аның нәтиҗәләре турында киләсе язмада. Октаныш районында ЮХД отряды укучылары һәр җәяүлене туктатып, төсле китапчыклар өләшә. Җәяүлеләрне кисәтү чарасы кысаларында оештырылган бу беренче рейд. Максатлары җәяүлеләрнең игътибарын юл йөрү кагыйдәләренә юнәлтү. Без гимназияның яшьләр отряды район күләм җәяүлеләр акциясында катнашырга чыктык. Без бу акцияда бик теләп катнашабыз. Юлда йөрү машина йөртүчеләрдән генә түгел, җәяүлеләрдән дә зур игътибар сорый. Шуңа күрә дә юл хәрәкәте куркынычсызлыгы идарәсе, район ЮХД бүлеге һәм мәктәпләр белән берлектә мондый чараларга аеруча игътибарлы. Аларда районда эшләп килгән ЮХД отрядлары бик теләп катнаша. Шушы акцияда катнашкан балаларга без аңлатмалыклар таратып, һәм инде иң мөһиме шушы киемнәрдәге яктылык кайтаргыч элементларны бүген таратабыз. Аларга юл кагыйдәләрен төгәл үтәргә һәм сак булырга өндибез инде. 2022 елның 9 айы эчендә республикада 331 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 11 баланың гомере өзелгән. 370 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Җәяүлеләр юл хәрәкәтенә катнашучыларның иң якланмаган категориясе. Шуңа күрә өстәмә куркынычсызлык чаралары турында кайгыртырга кирәк. Октаныш районы буенча ЮХД идарәсе җәяүлеләргә һәм дә автомобиль йөртүчеләргә игътибарлырак булырга чакырып кала. Акция кысаларында узган чарада укучылар җәяүлеләргә юл йөрү кагыйдәләрен кабат искә төшерде һәм барчасында юлларда игътибарлы булырга чакырды. Чулпан Амири, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы.